Исәнмесез, исәнмесез, хәерле иртә, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Илдар абыегыз Хәят авырып китә сәбәпле бүгенге манзара тапшыру мин алып барам. Сезнең белән сез яратып өлгергән Җавит абыегыз Шакиров. Безнең бүген яңалыкларда карап китегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, мөхтәрәм милләттәшләр, ул да булса инде сезнең беренче соравыгыз Җавит Шакиров ничек мобилизациягә эләкте дип. Чөнки аның төп сәбәпчесе булып минем бердән-бер яраткан хатыным Зөлфия Кәй гаепле. Ул Карашы Зөлфия миңа яу итем, сине моннан бер файда да юк, бар автомат тотып кайт диде. Шуңа күрә инде мин менә сиңа килдем иркәм дип, үземнең автоматларны тотып туган ягымны сакларга барам. Менә шул беренче яңалык. Все, пошел. Хөрмәтле, хөрмәтле, хөрмәтле телевизор караучылар, мин Җавит. Мин менә хәзер иң беренче тапкыр менә менә бер Иди давай, прыгай. Минута времени, минута. Минута времени. Җавит Шакиров үзенең атуын тәмамлады. Рәхмәт сезгә бик зур.